Ул көн килеп җитте. Бүген Казан аэропортында WorldSkills чемпионатына килгән беренче җыелма команданы каршы алдылар. Алар Ираннан 44 кеше, самолеттан төшүгә үк җитәкчеләре эшче һөнәрләр буенча Россия белән тыгыз хезмәттәшлек итәргә җыенуын да белдерде. Алдагы көннәрдә Казанга 63 ил командасы киләчәк. Иң зур делегацияләр әлбәттә Бразилия һәм Кытайдан. Беренче кунакларны Айгөл Бәдретдинова каршы алды. Татарстанның фольклор музыкасы дәүләт ансамбле Казан аэропортында иртәнге 7-дән кунаклар көтәләр. Алар көттөрми, юлдан бераз алҗыганнар, әмма мондагы шау-шуны күргәч гаҗәпләнеп уянып китәләр. Татарстанлылар милли биюләре белән таныштыра, иранлылар фото-видеога төшерә. Шунда ук Татарстан әләмен җилфердәткән роботта. Инде хәзердән үк Казанның кунакчылыгын тоям. Оештыручыларга аерым рәхмәтемне белдерәсем килә. Теркәлүдән башлап, монда килеп җитүгә кадәр Россия ягы белән элемтә тыгыз иде. Казандагы WorldSkills чемпионатына җыелма команданы җибәрү өчен бөтен кирәкле ярдәмне тойдык. Юлыбыз уңда мондый җылы кабул итүне күргәч, күңелләр тагын да күтәрелде. Җыелмада 44 кеше, экспертлар, тәрҗемәчеләр белән 13 конкурсант 11 компетенциядә көч сынашачак. Иранлылар электромонтаж, мәгълүмати технологияләр, иҗат һәм дизайнда ярашырга җыена. Әлбәттә, җиңүгә өметләнәбез. Россиядәге WorldSkills үз тарихында иң әйбәте булачак дип ышанабыз. Мин веб технологиялар компетенциясендә ярышачакмын. Башка катнашучылар белән элемтәләрне булдырырга, тәҗрибә уртаклашырга телим. Җиңү түгел, катнашу мөһим. Самолеттан төшүгә үк команданың җитәкчесе эшче һөнәрләр буенча Россия белән тыгыз хезмәттәшлек итәргә җыенуын белдерде. Биредәге хезмәттәшләре белән меморандум имзаланган булуын да искә төшерде. Казанда үткәрелә торган дөнья чемпионаты катнашучы илләр саны буенча моңа кадәр булган бөтен рекордларны уздыра. Безгә 63 команда киләчәк. Бу Дабида үткәрелгән чемпионатта 59 ил генә катнашкан иде. Иранлылар универсиада авылына юл алды, без чираттагы кунакларны көтәбез. Казан аэропорты әле берничә көн дәвамында шушылай гөрләп торачак. WorldSkills чемпионатында катнашучыларның башкалага бер-бер артлы килүе көтелә. 21 август көнне алар барысы да бергә Казан Экспога барып ярыш мәйданнары белән танышачак. Аңа кадәр аларны Казан белән танышу һәм шәһәр буенча экскурсияләр көтә. Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зыядинов, Яңа гасыр каналы.